Bizdə үйден ничек көйләнгән? Минем Камилә әбисе белән үскән кеше. Ул 3 яшькә кадәр авылда яшәде. Шуңа күрә татар мөхитендә үсте. Әбисе белән, әбисе укытучы кеше буларак башлангыч сыйныфлар укытучысы булып гомер буе эшләгән кеше буларак, мәгариф отличнигы буларак, Камилә татар телен Аллага шөкер азмы күпме белә, яхшы сукалый дисәң дә була, әйбит. Аның белән татарча аралашабыз, иркен аралашабыз. Малай инде, әлбәттә, аның яшьтәшләре, аның 9-10 яшьлек сыйныфташлары рус мөхитендә үскәннәр буларак, үскән балалар буларак, ул инде алар белән күбрәк русча сөйләшә. Аның татар теле бераз гына аксый. Тик бездә шулай көйләнгән. Әгәр дә компьютерда уйнарга теләсә яки уен приставкасында уйнарга теле икән, бездә өйдә шундай әйбер, аның махсус көндәлеге, блокноты бар. Ул миннән көн сайын килеп 5 рус сүзенең татарча тәрҗемәсен сорый. Мин аңа ул сүзләрне әйтәм, язып бара, үзе яза һәм атна ахырында имтихан. Бу сүз ничек була татарчасы, бу сүз татарчасы ничек була? Без менә шулай көйләнгән. Рус теленнән тәрҗемә итеп татарча сорыйлар икән, җөмләнең төзелеше дөрес түгел икән, мин аны һәрвакыт төзәтәм. Татар телендә булай әйтелергә тиеш. Кушымчалар булай булырга тиеш дип. Балаларга телнең кагыйдәләрен, телнең асылын мин өйрәтеп торам. Басымнар буенча да, авазларның әйтелеше буенча да. Чөнки бик күп безнең буын вәкилләре дә безнең авазларны булдый. Һәм урынына һәм диләр, мәхәббәт урынына мәхәббәт диләр, җырларда да шулай бит хис түгел, хис. Руслаштыру авазларның яңгырашында, үземнең концертларымда һәрвакыт саф туган телемдә татарча сөйләшергә тырышам. Шигырьләр язганда мин һәрвакыт рифмага игътибар итәм, шигырьнең үлчәменә игътибар итәм, чөнки шигырьне язучылар күп, ләкин дөрес язучылар аз. Татарча язам, татар хәрефләре белән язам диye. Урынына хәрефе, урынына хәрефе язып утырмыйм. Саф татар алфавитында татар хәрефләре белән тутырам. Җырлар иҗат итәм. Шул ук мультфильмнар тавышландыру белән шөгыльләнәбез. Инде менә Смешарикларның 100 сериясен ясадык. Хәзер менә Көньяк Корея мультсериалы, Камсуни дигән мультсериалның чираттагы 50 сериясе, гомуми алганда 100 сериясе әзер булачак. Китап радиосына барып, халкыбызның бөтен булган байлыгын тәшкил иткән мәшһүр язучыларыбыз, шагыйрьләребезнең иҗатын теркәп калабыз, яздырып калабыз, шигырьләрен, романнарын. Булар бөтенесе дә ниндидер бер керем алу максатыннан эшләнми, шәхсән үзеннән булсын дип эшләйбез. Бездән соң ниндидер бер мирас калырга тиеш. Киләчәк бәлкем менә безнең балаларның балалары аңга килеп, кара без телне югалтып барабыз бит әле. Телне пропагандаларга кирәк дигән фикерле балалар буыннар туып, бәлкем алар шушы материалларны актарып чыгарып, үзләреннән сөкүче буынны күрсәтерләр. Шушындый база булсын дип эшләү безнең төп максат. Шәхсән мин үзем телебезне саклап калуда зур өлеш кертәм дип саныйм.